Сәлем, дусларым. Хәзерге мизгелдә дәрес вакыты. Сәгать ничә икән? Ә бүген нинди көн? Атнаның кайсы көне? Ә хәзер нинди ай? Ничәнче ел икән? Ә ничәнче гасыр? Чак? Заман? Чор? Нәниләрем, без бүген буларның барысы турында да сөйләшәбез. Мизгел, сәгать, көн, атна, ай, ел, гасыр, чак, чор, заман. Буларның барысы өчендә бер сүз бар. Вакыт. Вакыт В хәрефе белән язылса да, В дип укыла. Әйе бит? Мизгел дидек. Мизгел бик матур сүз. Мизгел ул менә хәзерге вакыт. Менә хәзер син мине тыңлыйсың. Син бәлки елмаясыңдыр. Ә бәлки син борчулыдыр. Ничек кенә булмасын, һәр әйбер мизгел булып истә кала. Әйдә бергә әйтик әле. Мизгел булып истә кала. Булдырасың, дустым. Ә тагы синең бик күңелле, истәлекле мизгелләрең бардыр. Мәсәлән, сиңа котлау хаты тапшырдылар. Яки син каядыр чыгыш ясыйсың. Сиңа иң яраткан бүләгеңне бирделәр. Гаиләдә бик матур бәйрәм булды ди. Алар барысы да мизгел булып истә кала. Кабатлык әйдә. Истәлекле мизгел. Менә син елмаеп торасың. Күз алдыңа китер, синең каршыңда салаватиклар үзләре басып тора. Менә бу вакытларны син һәр вакыт искә төшереп сөйлисең. Гомереңдә, яшәешеңдә истәлекле мизгелләр генә булсын, дустым. Сәгать суга даң-даң хәбәр бирә таңнан. Сәгать. Каядыр барсак, нидер көтсәк, без һәр вакыт сәгатькә күз салабыз. Сәгать ничә ул дибез? Әйдә бергә сорыйк әле. Сәгать ничә? Сәгать 1. Сәгать кичке 5. Иртәнге 6. 24 сәгать ул бер тәүлек була. Әйдә бергә әйтик әле. Тәүлек. Тәүлек ул үз эченә көнне һәм төнне алган вакыт озынлыгы. Менә син йоклыйсың, иртән торасың, таң ата. Көндез кояш җылыта, кичен кояш байый, кабат төн җитә. Шушы дәвер тәүлек була. Көн. Көн тәүлекнең бер өлеше. Кояш чыкканнан алып, байыганчыга кадәр вакыт аралыгы. Без көн кояшлы, көн яңгырлы, көн җилле дип әйтәбез. Караңгы вакыт төн була, дустым. Төнлә сандугач бигрәк тә өздереп сайрый. Ябалак та төнне ярата. Без төнлә йоклыйбыз. Хәзер инде көн белән төнне бергә кушыйк та бер тәүлек була. Хәзер 7 тәүлек саныйк. 7 тәүлек, 7 көн ул бер атна була. Бер атнада 7 көн. 7-сендә яхшы бел дип язган шагыйрә апа. Бер атнада ничә көн? Бер атнада 7 көн. 7 төрле исеме, 7-сендә яттан бел. Дүшәмбе, сишәмбе, чәршәмбе, пәнҗешәмбе, җомга, шимбә, якшәмбе. Онытма мәңге. Шимбә белән якшәмбе икесе ял көннәре. Ял көннәре атнаның чәчәкләре, гөлләре. Телең тәмле булса, тормышың ямьле була.